Biz bugün sizin bilen bik tez gene әзерләнә торган салат ясарбыз. Аның өчен безгә алма, помидор, лимон, sarımsak, соусы өчен инде каймак кирәк булыр, сыр, тоз һәм бараш. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче помидордан башлыйбыз. Помидорның кабыгын салдырабыз. Аның өчен шулай башын пычак белән кисеп җибәрәбез. Һәм инде кайнап торган су белән өстенә куябыз. 3-4 минут тотабыз. Алма кирәк булыр. Алманың инде кабыгын чистартабыз. Помидорыбыз безнең әзер инде. Хәзер аны шулай кабыгын салдырабыз. Бик җиңел генә салына ул. Без хәзер помидорның ырылыкларын да алабыз. Һәм инде алманы да шулай турыйбыз. Хәзер безгә кирәк була соус ясарга. 1-2-3 кашык каймак салабыз. Һәм инде biz bunda sarımsak istibез. Barаш сибәбез. Тоз әлбәттә. Һәм әлбәттә болгатабыз. Алма төсен үзгәртмәсен өчен без анарга шулай лимон суы сыгып җибәрәләр. Limonның bütün vitaminların sarısında дип әйтәләр, агында әшесе. Мин шулай әзрәк соуска лимонның кабыгында турап җибәрәм. Һәм инде әзер салатыбыз өстенә без соусыбызны, каймакны салабыз да әйбәтләп болгатабыз. Менә инде хәзер без яшел тәмләткечләр белән салатыбызны табынга бирербез, Алла бирса. Һәм инде өстенә сырны уып җибәрәбез. Менә хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең шундый тәмле салатыбыз әзер булды. Йортларыбызга бәрәкәт, гаиләбезгә иминлек телим. Ашларыгыз тәмле булсын, исән сау булыйк. Бакча эшләренең иң әһәмиятлесе нәкъ менә көзен башкарыла. Буларны кышка кадәр эшләп өлгерергә кирәк. Үсентеләр мул уңыш